Бәха таравих җитә. Таравих самый безнең вакытны кадерле белә торган вакыт. Бірақ кая акча өләшәләр икән име? Ашау да онытыла, ару да онытыла. Бөтенебез чиратта торачакбыз. 3 сәгать, 4 сәгать, 5 сәгать. Берәрсе акча өләшә дисәк. Аллаһы Тәгалә савап эшләп калыгыз ди. Арттырып, күбәйтеп бирәм ди шушы савап дигән валютаны. Без генә 40-50 минут укыйбыз, шулай бит таравихны. Пыханда да инде узак укыйсы, ни укыйсың дип ялкалана башлыйбыз. Концепт карага мөмкин без басып 3 сәгать. Аллаһ каршында савап эшләр өчен жукы килә башлый, качан бетә инде, узак укый инде дибез. Күрәбезме? Файдалы безгә булган нәрсәне без кадерли белмибез. Зыян сала торган, гөнаһ җыя торган